MTV. Сәлем, менің яратқан тамашачым. Шул қадар тәтиялар, вақытында келіп отыралар, яратқан жыршылар үшін тауышлар берелер. Молодцысыз. Бүгінде сіз яратқан клиплар білән сүйіндіремәлі, һәм бір қызықты темаға сөйләшіп алам сіздің білән. Менә жыршыларыбызның иләрендә нинди кирәкмәгән әйберләр бар микән? Хәзер белербез. Эфирда мин, Рамил Шарапов. Димәк, топ клипны башлыйбыз. Адаштык бугай дип аталган жарга клипны без тапшыру кысаларында соңгы тапкыр карыйбыз. Аның хуҗасы Хамид Кәримов белән сау булашабыз. Кеше язмышы актымандай, күренми күп пәрдә күргандай, ялгыз калсаң durma yollarında, тәкъдирең синең бер Худай кулында. Hey, адаштык бугай, югалдык бугай, тыманлы юлда. Hey, язмасы Худай, ялгыз калырга гомер юлында. Хәзер тапшыруның иң тәмле моменты топ клипта премьераны каршы алу. Алкышлыйбыз. Сандуғашылар толықта сайрайлар бізге қарап, бар сандуғашылар шикілі бізде жырлайбыз барлап, бар сандуғашылар шикілі бізде жырлайбыз барлап. Қара әлі көзіме, мен де қарым көзіңе, анда сүй бар екенін сен аңларсың өзіңде. Қара әлі көзіме, мен де қарым көзіңе, анда сүй бар екенін сен аңларсың өзіңде. Зәңгәр күлдә йөзәләр яратышып, яшь гомерләр үтә китә җырлый гәле парлашып, яшь гомерләр үтә китә җырлый гәле парлашып. Кара әле күземә, мин дә карыйм күзеңә, анда сый бар икәнен син аңларсың үзеңдә. Кара әле күземә, мин дә карыйм күзеңә, анда сый бар икәнен син аңларсың үзеңдә. Dünyalarda jırlap hem biyip güne, yaşıgalı dünyalarda sıyıp sıyılıp güne. Kara әлі көзіме, мен де қарым көзіңе, анда сый бар екенін сен аңларсың өзіңде. Кара әлі көзіме, мен де қарым көзіңе, анда сый бар екенін сен аңларсың өзіңде. Кара әлі көзіме, мен де қарым көзіңе, анда сый бар екенін сен аңларсың өзіңде. Кара әлі көзіме, мен де қарым көзіңе, анда сый бар екенін сен аңларсың өзіңде. Анда сый бар екенін сен аңларсың өзіңде. Сен аңларсың өзіңде. Най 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 на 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 на. Най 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 на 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 на. Кара әлі көзіме. Ну, Марсель, соковыжималка иң кирәкмәгән нәрсә дип әйтте Марсель Вагызов. Алганнан бире ник бер тапкыр сок ясап эчсәк?
Эй, Марсель, соковый жималка белән генә булмый. Менә син базарга чык, анда апельсин саталар, алма. Шуны алып керердең дә, соковый жималка берәсең, и сок чыгачак, сок. Шулай эшләп кара әле. Тәмле булырга тора. Көттем сине иртән искән таң җиле арасыннан. Шул җилләрдән килеп чыгып, мине кышарсың сыман. Килеши килер кәм яныма, күңел сине сагына. Бар дөньяларын ұтыла, сине янымда шагында. Килеши килер кәм яныма, күңел сине сагына. Бар дөньяларын ұтыла, сине янымда шагында. Сине уйламыйша үтми бер генә көннәремдә. Өннәремдә сыман тоям, төшемдә күрәмендә. Килеши килер кәм яныма, күңел сине сагына. Бар дөньяларын ұтыла, сине янымда шагында. Саклап яшик сөйләрне, сүрелдермей ушагым. Шул ушактай жылы назлы, иркәм синең кушагың. Килеши килер кәм яныма, күңел сине сагына. Бар дөньяларын ұтыла, сине янымда шагында. Килеши килер кәм яныма, күңел сине сагына. Бар дөньяларын ұтыла, сине янымда шагында. Бар дөньяларын ұтыла, сине янымда шагында. Сине янымда шагында. Хәзер хит парадыбызда балаларым җыры белән Ләйсән Ветрова. Ләйсәннәрдә иң кирәкмәгән әйбер ул үй кинотеатры. Чыгарып атырга вакыт юк ди җырчы. Тукта. Не барны ишетмә Ләйсән. Әйдә, мин ул кинотеатрны үзем ташлыйм яме. Балкондагы теге эшләмәгән телевизорны чыгарып атырмын, аның урынына кинотеатр куермын. Әйе. Ой, сез мине тыңлап тормагыз. Клип карагыз. Ага. Куанышым, бәхетем ди, күзләремнең каралары. Тәгәрәп китте йомгагым, күрдегезме, балаларым? Язга кергән алмагачта, ак чәчкәдәй дөньялары. Еллар кыеп җилгә чәчте, сиздегезме, балаларым? Чәчкәләре, җимешләре, тамырларым, балаларым, бәхет сора
Sizning için yollayım hayır dualarım. Kızlar suygan olmağaçtan bollandılar olmalarım. Dünya yemin büyle gittim. Duydunuz mu bolalarım? Ömrünün de gözleri var, boşap kalır rüyalarım. Ömür yaprak üzülgenşi, kütem sizni bolalarım. Şeşkelerim, jimişlerim, tomirlarım, bolalarım. Bexit sıra sizning için yollayım hayır dualarım. Şeşkelerim, jimişlerim, tomirlarım, bolalarım. Şeşkelerim, jimişlerim, tomirlarım, bolalarım. Bexit sıra sizning için yollayım hayır dualarım. Bolalarım, bolalarım. Әміне Розила Хайырдинова бик яхшы лайфхак белән бөлеште. Атнага бер зур пакет аласыз да, барлык кирәкмәгән әйберләрне җыеп чыгарып ташлыйсыз. Шуннан өйдә бер генә кирәкмәгән әйбер дә калмый диде. Соң атна сайын чыгарып ташлагач өйдә кирәге дә кирәкмәгәне дә калмый бит инде аның, Розила. Аның кадәр чыгарып ташларлык әйбер дә юк инде бездә. Безнеке тик тора, матур тора, рәхәт тора. Әйдә, клибыңны карыйгар. Мәхәббәт хакына сөюләр язына кайтыклы яңарын кайтык дим. Үткәннең тавышы аккышлар җырында булыр маңында ишетә. Өметләр изелми, вакытлар сизелми, мин сине һаман да бик көтәм. Төшкә кергән, бергә йөргән, үткәннәрнең эзләре соң кая. Киләчәккә диеп без бергә атласак, үтмәс гомер, үтмәс ул зая. Үткәннең тавышы аккышлар җырында булыр маңында ишетә. Өметләр изелми,
çağı Nazlarının kuşağı Bəxtli ötkenni sağına Bəxtli tağınarga Bizning xiyallarga Aşkına maşığımı talpına Ötkennin tağışı Akışlar jarında Bulbullar bulunda işiler Ümitler üzülmüyor Vakıtlar sezilmiyor Min seni hamanda bekler Ötkennin tağışı Akışlar jarında Bulbullar bulunda işiler Ümitler üzülmüyor Vakıtlar sezilmiyor Min seni hamanda bekler Ümitler üzülmüyor Vakıtlar sezilmiyor Min seni hamanda bekler Әміне білесіңіз келсе, Рафис Калимуллинның үйінде ең керекмеген тузан жиып яту шәй бір ол білесіз нәрсе? Қормақ достар. Рафис, нешегенде қормақны тузан жидіртіп тұрып бұла. Рафис білесіңіз келсе, бір тапқыр да аның біле балыққа барғаны жоқ. Рафис, әйді бұла сөйлесеміз. Сен меңа қормағыңны бересің, мен сенің клибіңні көрсетем. Меңа қормақ, менен клип. Сөйлештік ме? Сенсіз yazılar yaz məni Sensiz tağın arı tağ məni Yanaşəmdə seni bolmazsan Köngül tolu zar məni Tağlarımı da sen minim Yazlarımı da seni minim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da seni minim Tağlarımı da sen minim Yazlarımı da seni minim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da seni minim Kışı, erteleri de tan kışı Mine köklerge kötergen ışın suyulmiken şoşı Tanlarımı da sen minim Yazlarımı da seni minim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da seni minim Tanlarımı da sen minim Yazlarımı da seni minim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da seni minim Nazlarımı da seni minim Tanlarımı da sen minim Yazlarımı da seni minim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da seni minim Tanlarımı da
чиратта Рафил Жәләлиев һәм Илмира Гыйльфанова. Менә Рафил шын гаилә кешесе. Кирәксә, кирәкмәсә дә барысында өйгә ташы икән. Илмира бик рәхәтләнеп барысында саклый. Кирәге чыгар әле дигән айрым бер бүлмә туп-тулы безнең дип сөйләде җырчы гаилә. Ну, тутыра торыгыз. Без клибыгызны карыйбыз. Йылдызлар турында беләсең киләме? Теләгең бар икән яныма киләле. Сөйләрмен йылдызлы сөюем хакында. Керерсең куйныма өрерсең бер тында. Йылдызлы сөюем ул үзе могҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлы сөюем ул үзе могҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлы күкләрнең йылдызы кычакта, икәүләп янарбыз бәхетле учакта. Серләрне йылдызлар тыңларлар бирелеп, сак кына иренеңнән үбәрмен үрелеп. Йылдызлы сөюем ул үзе могҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлы сөюем ул үзе могҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлар күз кыса, аларда хыялый. Безнең күк аларда ялгызы туралмый. Йылдызлы сөюем таң йылдыз булгансын. Күңелем күгенә нур булып кунгансын. Йылдызлы сөюем ул үзе могҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлы сөюем ул үзе могҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Дуслар, аллары гөлләре дип җырлаучы кызыбыз Альбина Абрамованы каршы алабыз.
Клип яисә җыр ошый икән. Тавышларыгызны безнең сайтта калдырыгыз. Сөйләштекме? Тик кенә утырмагыз. Телефонны алдык. Тавыш кирәк. Тавыш. Олым гөлем, нур күңелем, сөйәмен сине генә. Әйтмәсәң дә сизем җаным, сөясең мине генә. Эй, аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде, иркәмне яратам дигән, сөям дигән сүзләр. Эй, аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде, иркәмне яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Назларыңнан эреп китәм, барсын рәхмәт сиңа. Шуңа да бит, син бик кадерле миңа. Эй, аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде, иркәмне яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Эй, аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде, иркәмне яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Шулай яшик, шулай булыйк, гөл булсын күңелебез. Гел шатлыкта, куанышта, үтсен һәрбер көнебез. Эй, аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде, иркәмне яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Эй, аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде, иркәмне яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Бигрәкләр тәмле инде, иркәмне яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Рөстәм һәм Ләйлә Галиевларның илләрендә иң кирәкмәгән әйбер ул интернет. Рөстәм әйтә, былгап чыгарып атар идем ди. Аңа ертеп телефоннарны да ташлыйсы була бит инде аның. Телефоны да бит аның интернетсыз кирәк тә түгел. Сез дә телефон тотмаган җирдә теге минем кебек фото-видеолар карап утырасызмы ул? Сездә шулаймы? Мин дә шулай карап утырам. Архивтан нәрсә бар икән. Әлегә Ләйлә һәм Рөстәм Галиевларның клипларын карыйбыз. Гелгенә аяз булып тормый, яңгыр ява исә давылы. Елмайсаң күңелемә гел шатлык, моңайсаң шунда иң авыры. Sabır sabırlar итегәлем, гафу ит мине дигән чаклардан. Яшем яшнәми, күкрәми, тик бозлар ятмасын арага. Sabır sabırlar итегәлем, Гафу ит мине дигән чаклардан. Яшем яшнәми, күкрәми, тик бозлар ятмасын арага. Тормыш җилкәнен синнән башка, йөзә алмас язмыш дарьясында. Тик булгана син янна
biz yirken borsunda. Sabırlar itigelim, gafu etmemi degen şoklardan. Yaşım yaşnami, kukurami, tek buzlar yatmasın arağa. Sabırlar itigelim, gafu etmemi degen şoklardan. Yaşım yaşnami, kukurami, tek buzlar yatmasın arağa. Sensiz yüreğim titmez kebek, çıkmaz süslükülüp koyaşım. Kadirlerin gene bildiğim, Xudayım bergen seni yazmışım. Sabırlar itigelim, gafu etmemi degen şoklardan. Yaşım yaşnami, kukurami, tek buzlar yatmasın arağa. Sabırlar itigelim, gafu etmemi degen şoklardan. Yaşım yaşnami, kukurami, tek buzlar yatmasın arağa. Yaşım yaşnami, kukurami, tek buzlar yatmasın arağa. Қаршалығыз, топ клипта сені көресім келе жыры білән Арсен Камакаев. Имде барсы да керек. Аларға бит мен ақша төледім деп әйтті бізге Арсен. Дұрыс, ақша төлеген әйбірні шығарып ату дұрыс түгіл ол. Міне яңа айылға алдың сен, шыршы, тұрсын бір үйінге қадыр. Ақша төлеген бет. Min sağınam seni canım, uyuman çıklısın minim. Seni bigrek nek yarattım, matur jimişim mehabetim. Seni kurası kile, sen bilana gerek. Gönlüm canım seni izli. Biz birge bulganda baxtli iki yürek. Senden başka yaşayalmayım. Aranı mehabbetsini Yiraktan qaytası kile. Birge bulu o'zi baxt, yürek türünde singine. Seni kurası kile, sen minana gerek. Gönlüm canım seni izli. Biz birge bulganda baxtli iki yürek. Senden başka yaşayalmayım.
яшәү җиңелрәк Көч бирә безгә мәхәббәт Бергә матур яшәү рәхәт Сине күрәсе килә, син миңа нык кирәк Күңлем, җаным сине эзли Без бергә булганда бәхетле ике йөрәк Синнән башка яши алмыйм Алга таба безне Айлин каршы ала. Магнит дип җырлаучы блондинкабыз өчен тавышларны сайтта калдыра аласыз. Ә без әлегә аның клибын карый торабыз. Мен синең язмышыңда Мағжизалы бір мезгілме Искән жилме, үскән гөлме Мәхәббәтең мен түгелме Ашығасың янарыма Атылған ак йылдыз төсле Тартылуың шундый көчле Әйтерсең син метеорит Әйтерсең син метеорит Һәм мин магнит Һавадағы йылдызларда атылалар Җиргә җаннар җанга тартылалар Болар өчен бергә һавадағы йылдызларда атылалар Җиргә җаннар җанга тартылалар Болар өчен бергә Аңлатуың мөмкин түгел Тартылуның серле көчен Таяна сизгер күңел Бәхетеңне бик таный бел Ашык һәр чак янарыма Атылган ак йылдыз төсле Тойма булган төсле хисне Син бит минем метеорит Син бит минем метеорит Һәм мин магнит Һавадағы йылдызларда атылалар Җиргә җаннар җанга тартылалар Болар өчен бергә һавадағы йылдызларда атылалар Җиргә җаннар җанга тартылалар Болар өчен бергә яратсаң килеп җит Сөю бит магнит Һавадағы йылдызларда атылалар Җиргә җаннар җанга тартылалар Болар өчен бергә һавадағы йылдызларда атылалар Җиргә җаннар җанга тартылалар Болар өчен бергә Кайсыгыз анда хатын-кызларны көчсез дип әйтте? Менә бер туган Батыровлар өйдә үзләре генә ремонт ясаганнар, дуслар. Ремонт. Каян белдең дисезме? Сен аларның өйләрендә шул ремонттан калган бер банка клей тора.
чыгарып атарга жәл дейді жыршы. Эх, Батыровалар, чыгарып атмагыз. Бәлкім тағы бір ремонт болыр. Керегі шығыр. İzledim seni min izledim Canımı güllerge bizedim Düşlerim eğlendi önüme Bəxetim sin minim diyemem Üzülüp yarattım sağışım tarattım Yaktırdın canımını tılsımlı tanımını Sin günüm sin tünüm tek sin aktardılam Görmesem bir günde sağınam sağana Niyazga Xudayım kim bilir Qalsin qal yanımda ömürge Her kimnin gökte öz yıldızı Her kimnin jirde öz dünyayı Üzülüp yarattım sağışım tarattım Yaktırdın canımını tılsımlı tanımını Sin günüm sin tünüm tek sin aktardılam Görmesem bir günde sağınam sağana Üzülüp yarattım sağışım tarattım Yaktırdın canımını tılsımlı tanımını Sin günüm sin tünüm tek sin aktardılam Görmesem bir günde sağınam sağana Men seni tek seni kütkenmin Yaşarga güç birdin suyganim Yalnızda yatıldın altamda Atıldın hem kaldın yanımda Üzülüp yarattın savaşın tarattın Yaktırdın canımını tılsımlı tanımını Sin günüm sin tünüm tek sin aktardılam Görmesem bir günde sağınam sağana Sağınam sağana Sağınam sağana Biz dostlar efirimizni devam etamiz. Yaratgan jырчыларыгыз үшін тавыш калдырыгыз һәм алар беренче орында булачак. Моның өчен Татмус ТВ каналының сайтына кирегез һәм тавышлар калдырыгыз. Бүген үк, хәзер үк.
Ашкынып диптеләр, бергә булыйк диделәр. Баракаллаху лакума ва барака алейкума ва джамаа байнакума фи хайр. Бу бәхетле никах көне, онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю, насыйп булсын һәр кемгә. Бу бәхетле никах көне, онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю, насыйп булсын һәр кемгә. Никах көне. Санаулар куркыныч түгел, нык инану барында, нык инану барында. Аллах сүзеннән чыкмабыз, йөрәк типкән чагында, йөрәк типкән чагында. Баракаллаху лакума ва барака алейкума ва джамаа байнакума фи хайр. Бу бәхетле никах көне, онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю, насыйп булсын һәр кемгә. Бу бәхетле никах көне, онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю, насыйп булсын һәр кемгә. Никах көне. Якын дуслар һәм туганнар, теләкләр теләп туймый, теләкләр теләп туймай. Кулларын кыйблага баглап, Аллаһка дуга укый, Аллаһка дуга укый. Баракаллаху лакума ва барака алейкума ва джамаа байнакума фи хайр. Бу бәхетле никах көне, онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю, насыйп булсын һәр кемгә. Бу бәхетле никах көне, онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю, насыйп булсын һәр кемгә. Бу бәхетле никах көне, онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю, насыйп булсын һәр кемгә. Бу бәхетле никах көне, онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю, насыйп булсын һәр кемгә. Никах көне. Дуслар, менә безнең өйдә иң кирәкмәгән әйбер ул телевизор. Яңа гына алган телевизорны улым Раян уенчык рыгытып батты да куйды. Менә һаман балконда саклый мин аны. Өметләрем шундый кабынып китәр кебек, шундый кабынып китәр кебек. Әлегә кабынмый. Ну балконда саклыйбыз. Бәлки кабыныр һәм топ клип башланыр. Чиратта мин Рамил Шарапов. Күрмисеңме, әллә белмисеңме, әллә мине юри сынавың. Күзләремә карап, елмаеплар кабат, бәхетлеме син дип сорадың. Их, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Насыйп бар үземә, син генә бер генә,
башлыйм гомерем агышын, йөрәгемнең һәрбер тибешен. Их, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Их, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Яшикәле яшнәп, мәхәббәткә рәхмәт, кавыштырган безне пар иткән. Ышана күр, ышан, син бәхетле булсаң, дөньяларда миңа шул җиткән. Их, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Их, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Иде иң кирәкмәгән әйберләргә килгәндә, барысы да мәктәп дәфтәрләре һәм покемон төшерелгән фишкалар дигән фикердә тукталдылар чираттагы резидентларыбыз. Егетләрнең уйлавынча, һәр кешенең өендә булар бар. Тик ташларга кызганыч балача хатирәләре белән бәйле бит дип җавап кайтарды караш төркеме. Белмим егетләр, минем балача хатирәләре кычыткан белән. Әтиянең сүзен тыңламасаң, шуңа күрә кычытканнан ярак китеп булмады. Фишкалар да юк иде. Күзләрем йом, җырымны тыңла, йөрәгеңне аш каршыга атла. Ләкин син кабат китәсең, йөрәк ярыла. Кара төндә айың булырмын мин, ләкин миннән бары көләсең син. Ни кирәк сиңа, җавабын эзлим. Башка кызлар арасына сине күзлим. Һәр күңелдә син язган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Һәр күңелдә син язган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Мин сиңа дәшәм, син мине тыңла. Хисләрдән куркма, күземә кара. Ләкин син кабат китәсең, ничек чыдарга? Синең өчен барына әзер мин, ләкин миннән һаман көләсең син. Ни кирәк сиңа, җавабын эзлим. Башка кызлар арасына сине күзлим. Һәр күңелдә син язган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Һәр күңелдә син язган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама.
Kesişmez berdi bu devirde Belki bәхетле koşulganlar Yazmışka rüşvet birgene Sen benim jinetni şahidi Hislerini utirdim sündi utu Yok şahit tugil sen ağu Yürekne jiter şahu Her bir көңілді сені сыған yaralar Аларны тик вакыт дәвалар Минем хисләрем белән син уйнама Гөл артыңнан йөрермен дип уйлама Her bir көңілді сені сыған yaralar Аларны тик вакыт дәвалар Минем хисләрем белән син уйнама Гөл артыңнан йөрермен дип уйлама Так, жәмәғәт, былай гына отырмыйбыз. Алқышларға әзірләңіз. Алқышлыйбыз. Башладык, чөнки Айдар Ракиповны алқышлар белән каршылыгыз. Бәхетемне килә табасым дип аталган шундый матур композиция бүләк итә ул безгә. Әҗры жәмәғәт. В общем, шәп. Tırmışlar ağır. Bir gerekten şuşu oğul bilen şahar arasında. Mana şuna göre men seni oğul bilen şahar arasında münasebetlerini kiliyor için. Mana sana bir iş tapşıram. Davay sen beni başkarıp çağırsın deyip şanam. Әнеге тоқтадық? Келіп жеттік. Мен мұнда түшіп қалайым міне? Мен бұл ауылға кірмейм. Şaşıp Sıyırlasım kile ıntılıp Uranlarda adaşasım kile Buran dolağanda kıtırıp Barı tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxetimni kile tabasın Yağmur yağgan şaqta İniş bulup kile ağasın Var qaygımны, var dünyamı unutup Senin yanğa kile barasın Barı tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxetimni kile tabasın
Йөрәсем килә ынтылып Урамнарда адашасым килә Буран дулаганда котырып Барып тик син елмаясың Оныттырып йөрәк ярасым Синең белән бары синең белән Бәхетемне килә табасым Барып тик син елмаясың Оныттырып йөрәк ярасым Синең белән бары синең белән Бәхетемне килә табасым Синең белән бары синең белән Бәхетемне килә табасым Бәхетемне килә табасым Шуның белән тәмам дускайларым. Топ клип тапшыруы ахырына да якынлашты. Барыгызга да матур яллар теләп, мин Рамил Шарапов сезнең белән сау булашам. Пока.